Сәлам, сәлам, кадерле дуслар, исәнмесез, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Янәдән эфирда Йолдызлык мизгелләре тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Һәм без башлыйбыз. Тапшыруыбызның вакытлыча студиясе, кадерле дуслар, Яшел Үзәндә. Һәм Яшел Үзәндә үк Созвездие Йолдызлык фестиваленең 23 нче фестиваль сезонының йомгаклау зональ гала-концерты үтте. Әйе, Яшел Үзәндә, кадерле дуслар, Яшел Үзән фестиваль зонасында тик Яшел Үзәнлеләр һәм Яшел Үзән муниципаль районында яшәүчеләр катнаша. Шуңа күрә бүгенге тапшыруда без күп еллар дәвамында катнашкан, чыгышлар ясаган иҗатчыларны, җырчыларны һәм биючеләрне күзәтәчәкбез. Әйдәгез, бергәләп иҗатны, матурлыкны карыйк. Әйтерсең лә күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Ә күңелдә булган дәртем Унсигездәге кебек Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганда Шаулы дәртле яшьлегемне Һич җибәрәсем килми Ияреп яшьлек картыннан Күз яшьләрем тәгәри Ияреп яшьлек картыннан Күз яшьләрем тәгәри Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганына Узып барган яшьлегемне Ничек куып тотарга Кычкырам мин яшьлегемә Кушам аңа туктарга Кычкырам мин яшьлегемә Кушам аңа туктарга Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, утыз тулмаган Ләкин утызга ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, алтмыш тулса да Яшәве рәхәт, дуслар булганына Ә мин әле яшь, утыз тулмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, алтмыш булса да, яшәве рәхәт, дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утыз тулмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, алтмыш булса да, яшәве рәхәт, дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, алтмыш булса да, яшәве рәхәт, дуслар булганда. Яшәве рәхәт, дуслар булганда. Яшәве рәхәт, дуслар булганда. Яшел Үзәндә, кадерле дуслар, Яшел Үзән муниципаль районында фестиваль э, этабында тик яшел үзәнлеләр генә һәм районда яшәүче э, катнашучылар катнаша. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбызның чыгарылышында да без күп еллар дәвамында шушы сәхнәдә чыгыш ясаган иҗатчыларны, җырчыларны, биючеләрне һәм конферанс номинациясендә катнашучыларны күзәтербез. Әйдәгез бергәләп матурлыкны. Дождик с самого утра. Мы сейчас не сладит дурака. Наш ребят, конечно, не музей, но все же не позволь нам на него друзей. Ведь такие пустыню и солнце пьешь, желтые очки, где ты еще найдешь. Джинсы, майки, фенечки, хиповые, но главное пластики клевые. Но мы полюбили всей душой, и вот танцуем компанией большой. Мы слышим туда, где ретро-вечеринки, где диджей крутят старые пластинки. Ведь такие пустыню и солнце пляж, желтые очки, где ты еще найдешь. Джинсы, майки, фенечки, хиповые, но главное пластики клевые. Полный зал, потолок, потолком столбом, потом на помог старый рок-н-ролл. Если ты не в силах свои ноги удержать, заводи пластинку, мы начнем опять. Ты такие пустыню, ты сам придешь, желтые очки, где ты еще найдешь. Джинсы, майки, фенечки, хип-хоповые, но главное пластинки клевые. Рок-н-ролл! Я с тобою танцую, словно в море на корабле попали в качку небольшую, словно в дымке светло-голубой в бухту мы приплываем. Этим танцем сегодня с тобой мы вечер открываем. Ну что тебя так тянет танцевать? Мне не понять, мне не понять, тебя мне не понять, когда в тебя вселился этот бес. И до ре ми, фа соль ля си, и фа диез. Снова звуки зовут меня. Ну зачем я им нужен? Танец этой гитары звеня, словно омут закружен. И тебя я легко пониму, с чувством мне незнакомым. А чего я никак не пойму, мы стали невесомы. Ну что тебя так тянет танцевать? Мне не понять, мне не понять, тебя мне не понять, когда в тебя вселился этот бес. И до ре ми, фа соль ля си, и фа диез. Ну что тебя так тянет танцевать? Мне не понять, мне не понять, тебя мне не понять, когда в тебя вселился этот бес. И до ре ми, фа соль ля си, и фа диез. Менә шулай итеп, кадерле дуслар, Яшел Үзәндә э, төшерелгән тапшыруыбызның да вакыты чикле. Һәм без сезнең белән саубуллашабыз. Яшел Үзәнгә рәхмәт әйтеп, сезгә саулык, сәламәтлек теләп, киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Пока-пока, дуслар. Очрашканга кадәр.